Аксар авылы халкы флюорография узарга күчмә машина янына иртәдән теләп килә. Авылның иң өлкән кешесе 93 яшьлек Мисхат Борханов та тикшерү үтәргә булган. Рәхмәт, начальстволарга рәхмәт. Менә машина килә, алып китә, кайтарып куя. Менә рәхмәт, ул кешенең убырать итәләр. Рәхмәт, үзләре килделәр. Анда зәйгә барып, чират торып, анда көнен үтеп кайталар әле. Менә хәзер без үзебезнең сәламәтлекне беләбез. Шуңа ышанып килдек монда. Рәхмәт аларга. Авыл халкының сәламәтлеген кайгырту максатыннан булдырылган күчмә машина Аксарның нәкъ үзәгенә тукталган. Мондый мөмкинлектән авылда яшәүче Вәсимә Гайнетдинова да файдаланып калырга булган. Һәр кеше елга бер тапкыр узарга тиешле тикшерүне уңайлы итүләренә ул аеруча сөенә. Без бит зәйләргә барып йөри алмыйбыз инде олы яшьтә. Бик җайлы, бик уңайлы менә шушында төшәргә бик риза булып төшәбез. Рәхмәт менә моны оештыручыларга. Аксарның фельдшер-акушерлык пункты карамагында 430 кеше исәптә тора. Күчмә машинаның килүе авыл халкына вакытында янга калдыра, зур чиратларда көтәсе юк. Авыл фельдшеры Гөлфия Куртаева флюорография машинасы килүен халыкка алдан хәбәр итеп куйган. Халык теләп үтә. Минем Аксар авылында 730 кеше яши. Прикрепление буенча 430. Авыл халкы йоклап ятмаган, мобиль флюорография кабинетына килгән 2 сәгать ярым эчендә 130 кеше тикшерү узарга өлгергән инде. Күчмә флюорография машинасы 20 көн дәвамында Зәй районының 22 авылында хезмәт күрсәтте. Барысы 3000-гә якын кеше үпкәләрен тикшертергә өлгергән. Мобиль җайланма Түбән Кама шәһәреннән килгән. Бу тикшерү туберкулез һәм башка үпкә чирләрен башлангыч чорда ук ачыкларга ярдәм итә. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Ангелина Санникова, Зәй хәбәрләре.